Хәйрле хөрмәтле дуслар, без сезне Ризаттин Фәхреддин мемориаль музеенда күрүебезгә бик шатбыз. Ризаттин Фәхреддин мемориаль музее 1995 елның 25 майында республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиев катнашында ачылган. Һәм шуңа күрә Ризаттин Фәхреддинның беренче портретын безгә Минтимер Шәрипович шәхсән үзе бүләк иткән иде. Музейдагы барлык мемориаль экспонатлар аларның үзләренең гаиләләреннән барланган һәм җыйналган, тупланган әйберләр. Сезнең алдыгызда портреттә күрәсез Риза Фәхреддин бик шундый әйтик кырыс караш белән карап тора сезгә. Ул биредә авыр томан булутлар артында бу инде күрсәтеп тора Ризаттин Фәхреддинның 1922 елдан 36 елга кадәр мөфти вазифасын башкарган. 22 елның ачлык елы икән исәпкә алганда 36 елга инде репрессияларны килеп җиткәнне исәпләсәк, Ризаттин Фәхреддин иң авыр елларда мөфти вазифасын башкарган кеше. Һәм аның кулындагы китабы күрәсез, ул Коръән китабы кебек уңайга ачыла. Һәм Риза хәзрәтнең барлык язган китабы да 148 басылып чыккан китабы һәм кулъязма китаплар. Алар барысы да шул уңайдан ачылып гарәп графикасында язылган китаплар. Шуңа күрә аларны бүгенге көндә татар теленә кириллицага тәрҗемә итү инде бер төрле максат куелган шундый. Аннан соң күрәсез ай яктысы бар. Кичкенә генә күренеп тора әлеге ай яктысы күрсәтеп тора. Риза Фәхреддин үзе китапларын язган вакытта әйтә торган булганда, нинди алтын кисәкләр дисең инде син Риза Фәхреддин, ул архивтан анда бит алтын килеп чыкмас инде ди. Бу алтыннан да кыйммәтле булырлар, булар бер заман ди. Әмма ләкин бу мираска киләсе заман балалары әйләнеп кайтырлар. Ризаттин Фәхреддин Уфа шәһәрендә 2 период яши. Беренчесе 1891 елдан 1906 елга кадәрле булса, икенчесе инде революция булганнан соң 18 елның башы белән ул Уфа шәһәренә кабаттан күчеп килә. Һәм Уфада диния нәзарәтенә тагын казый вазифасына белгән. Әмма ләкин бу очракта ул Галимҗан Барудинның җитәкчелеге астында эшли. Аның шушы 2 период аерып яшәгәнен күрсәтер өчен без биргә сәгатьне урнаштырдык. Бу сәгать безнең диния нәзарәтеннән кайтарылган сәгать. Аны безгә Талгат Таҗдин үзе бүләк итеп бирде. Риза Фәхреддин чорында әлеге сәгать аның эш сәгатьләрен санаган. Беренче периодта яшәгән вакытта һәм икенче периодта яшәгән вакытта сәгать Лондон шәһәрендә эшләнгән һәм 1858 елда эшләнгән сәгать. Ризаттин Фәхреддинның туган көннән башлап үлгән көненә кадәрле аның пропискасы кичүчат булган. 1901 елда халык саны алган вакыттагы документларда временного отъезда дигән язу белән билгеләнгән. Ризаттин Фәхреддин беркайчанда дөньяви байлык артыннан куган кеше түгел. Ул һәр вакыт әйтик Оренбургта яшәсә, ул Рәмиевләрнең вакытлыча фатирында торып торган булса, Уфада яшәгән вакытта Уфа диния нәзарәтенең фатирында торып тора вакытлыча, инде аның төп билгеләнгән яшәү урыны кичүчат булып кала. Шуңа күрә инде әйтергә кирәк шуны, аның үзенең шәхси мебель дигән әйберләре дә булмый. Ул вакытлыча яшәгән фатирның әйберләре белән кулланып тора. Инде савыт-сабалар, китаплар, кулъязмалар, фотографиялар, алар инде үзенекеләр шәхси. Шуңа күрә менә монда урнаштырылган савыт-сабалар, алар Риза Фәхреддиннең гаилә савыт-сабалары. Якын дусларыгызны начар кешеләрдән саклаганыгыз кебек, китапларыгызны да тиешле булмаган кешеләрдән саклагыз дигән Ризаттин Фәхреддин. Һәм үзенең кулъязма китапларын ул сандыгында саклап йөрткән. Кулъязма китапларны күп күчереп язган. Түбәнче шылда укыган вакытта, шәкерт вакытында күчереп язган китапларда һәр вакыт үзенең кул янында йөргән. Һәм инде Оренбургда яшәгәндә дә, Уфада яшәгәндә дә китапларны җыйган, туплаган. Әмма ләкин туплаган китапларны туздырмаска тырышкан. Ул Уфадан Оренбургга, Оренбургдан Уфага күчкән вакытта аларны үзенең сандыгында йөрткән. Сандыгы юл сандыгы дип атыйбыз. Ул бердә Риза Фәхреддинның үзенең шәхси сандыгы булып, безнең музей фондларында саклана. Һәм күрәсез, сандык кулъязма китаплар саклар өчен махсус эшләнелгән. Икенче төбе дә бар.
Һәм күренәсе китапларны 15 сантиметрдан биек исәк, ул күргәзмә китаплар берсенә-берсе бите белән ябыша башлый. Инде монда шундый саклык чарасы күргән хәзер, күрәсез, ул ике төпле булган. Һәм монда күрәсез әле тагын аның бар пенал кебек җире шулай бит. Һәм монда инде каләм кебек әйберләрне салып йөртергә уңай. Бикләнә торган, тоткалы, шушындай уңайлы һәм җиңел сандык Риза хәзрәтнең үзенең шәхси сандыгы. Китапларны саклау билгеле аның гаиләсендә дә булган, балаларда да шундый ук тәрбия биргән. Укыганыбыз бар шундый бер. Затын Фәхретдин әйтә, һәрбер гаиләдә һәрбер баланың үзенең китапханәсе булырга тиеш. Чөнки кыз бала кияүгә чыкканда китапханәсен үзе белән алып китә. Ир бала башка чыкканда китапханәсен үзе белән алып китә. Шуңа күрә китап аласыз икән балагыз гаиләгә 4 икән 4 китап алырга тырышыгыз. Һәрбер шәхсдә һәрбер балага җитешле булсын. Күренекле галим Ризатын Фәхретдиннең буында бабайлары, әбиләре һәр вакыт нәселне саклау юлында булганнар. Менә Ризатын Фәхретдиннең әтисе Фәхретдин, Сәйфетдин, Субханкул, Бикмөхәммәд, Юлдаш бабай шулга нигез салган бабай. Әлеге бабайлар барсы да шулда мулла булып торганнар. Шунысы кызыклы, Ризатын Фәхретдиннәрнең тукымы үзенең барлыгын нәсел шәҗәрәсен барлап барып, шулай язып барган һәм биредә бүгенге көндә 765 исем теркәлгән. Моның географиясе бик киң, Кишүшат авылыннан башланып, Австралиягә һәм Америкага барып тоташа. Чөнки Риза Фәхретдин бүгенге көндәге тукымнары яшиләр Австралиядә дә һәм Америкада да. Әлеге шәҗәрә эшенә кергән 4 доктор наук. Алар арасында гыйлем әһелләре күп дигән әйтәсебез килә. Һәм биредә шунысы да кызыклы. Инде менә төп Кишүшатта хәзер дә яшәүчеләр дә бар. Ризатын Фәхретдин туганга 162 ел вакыт үтеп китте. Без аның мирасына әйләнеп кайттык һәм аның мирасы бүгенге көндә актуаль һәм кирәкле. Һәр кемдә кызыксына. Асар китабындагы материаллар белән кешеләр шәҗәрәләр эшлиләр. Инде насихат китаплары белән без балаларны тәрбиялибез.